Әгіржі районындағы Қызыл Наратлықта өткен халықара пленер Россияның түрлі төбәкләреннән һәм якын чит илләрдән 50-дән артык танылган рәссамны җыйган. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Уннан артык Россия төбәге, 50-гә якын рәссам. Барысы да Әгіржі районына олы бүләк ясады, 50 рәсем. Рәссамнар 15 көн дәвамында 50-дән артык картина һәм этюд язу өчен бөтен көчләрен куеп эшләде. Киләчәктә аларның эшләре мәдәният белемен күтәрү өчен Әгіржі районына бүләк ителер. То есть здесь есть представители и Башкортостана, Чуваши, России. Биредә Россиянең төрле почмакларыннан рәссамнар җыелган. Минемчә, бу безнең өчен бик мөһим. Чөнки рәссамга үз эшенә башка планда карау өчен тәҗрибә алмашу бик мөһим. Бу 15 көн эчендә барысы да бер-берсеннән тәҗрибә алды. Монда бик күп популяр рәссамнар да булды. Ләкин бер-берсе белән эшләргә бу берничек тә комачауламады. Қызыл Наратлык Ижнең Камага куя торган искиткеч мотор урында урнашкан. Рәссамнар 36 градуслы эсседә эшли. Кояшның кыздыруына чыдарлык түгел. Шунда да кыл. Каләм осталары иртәнге сәгать 4-тә үк этюдлар яза башлыйлар. Шулай кояш баешын һәм айлы төннәрне язалар. Бу биштәнең матурлыгын бер күргән кеше оныта алмый. Чөнки монда безнең Шулманның иң киң җире, монда тау итәкләре, монда шундый йырганаклар һәм инде әлбәттә халкы. Бу күп милләтле шушы биштә зур авыл дип әйтгәндә, монда ширкәү дә бар, монда мәчете дә бар. Һәм инде без Алмалы дигән ял йортында 50 рәссам Россиянең төрле төбәкләреннән җыелып иҗат иттек. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Пленерда катнашучылар этюдлар гына язмыйча үз тәҗрибәләре белән дә уртаклашалар. Шулай ук Кама ярында ачык масса күләм пленер узды. Аның кысаларында теләге булган һәркем рәссамнарның ничек эшләвен күзәтә, алар белән сөйләшә ала иде. У нас очень слаженная команда. Четко работают главы поселений, которые постарались передать колорит. Безнең команда бердәм. Җирлек башлыклары да төгәл эшли. Рәссамнарның берничә халыкның тормышын чалдыруына без бик шатбыз. Монда татарлар да, руслар да, удмуртлар да, барлык халыклар да нәкъ дуслыкта һәм татулыкта яшәргә тиеш дип саныйбыз. Рәссамнарны бик җылы кабул иттеләр. Без бит татарлар һәм безнең өчен бөтен Россиядән һәм дөньяның төрле почмакларыннан рәссамнарны кабул итү зур мәртәбә. Пленер федераль проектны гамәлгә ашыру кысаларында уза. Быел Салават күпере сәләтләре балалар иҗат йорты федераль конкурста ярты миллионга якын сумлык грант отты. Проект президентның мәдәни башлангычлар фонды тарафыннан бирелгән Россия Федерациясе президенты грантыннан файдаланып гамәлгә ашырыла. Искәндәр Гамалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.